Тапшыруны алга таба дәвам итәбез һәм экраннар алдына Радищево районы Дмитриевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Султанова Рабия Алимҗан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер туган сеңелләре Халимә, Рәфика, Камилә, энесе Марат гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешем минем Иске Кулатка районында якты дөньяга аваз салды. Уңган кыз бала бик иртә җиң сызганып бар эшкә алына башлады. Матур гаиләсе белән күрше Радищево районында күркәм гомер сөрә. Бакчада җиләк-җимеш, яшелчә һәм чәчкәләр үстереп матур яшәп килә. Авыр вакытларыбызда ул иң беренче булып ярдәм кулы сузучыларыбыз. Һәм без моның өчен бик рәхмәтле булып яшибез. Аллага шөкер, гаиләбез тату. Еш кына аларга кунакка киләбез. Алар кочак җәеп, чын күңелдән шатланып каршы ала. Сый тулы табыннары, яккан мунчасы, иң мөһиме сагынып көткән ачык шат йөзләре көтә безне. Апабыз кичкенәдән үк сабыр, нечкә күңелле, бик тырыш, уңган куллы хуҗабикә. Җаныкаебыз безнең. Әле ярый бу дөньяга тугансың да безнең апабыз булгансың. Көн сайын синең барлыгыңа куанып, Худайга рәхмәт укыйбыз. Вакыт шыбырдап уза, тоелмый да. Улыгаеп инде үзебез әбиләр булып өлгерсәк тә, синең яныңда без һаман үзебезне кичкенә сеңелләрең итеп хис итәбез. Худайдан сиңа бары саулык исәнлек сорыйбыз. Раббым, алдагы гомерләрең бәхет биләп узсын. Бу бер көнлек дөньяларда ешрак күрешеп, аралашып яшәргә дә насыйплар булсын. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Дус туганнан кадерлерәк диләр. Ышанмагыз, бу сүз шыр ялган. Дустың бит ул бер карында ятып, икең бер анадан тумаган. Дусларыма серем чишалмыйча, телем тешләп калган чакларда, ярый, апабыз бар дип куанам да, җаным ярып салам апама. Без бит бер карында яралганнар, бер ананың ике күз нуры. Нинди генә хәлгә тарыганда да онытмаса идек без шуны. Дөнья бит бу. Шулай булгач кайчак булыр үпкәләшкән чаклар да. Үпкәләштек диеп чит ятлардан тел тидертмәм газиз апама. Апам, апам, онытмасак иде, без бу җирдә мәңге түгелләр. Татулыкта үтсә иде безнең алда яшәячәк гомерләр. Хөрмәтле Рабия Алимҗановна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Булсыннар дип, тели-телизге теләген, әткәй-әнкәй сөеп биргән безгә гомер дигән олы бүләген. Әткәй-әнкәй сөеп биргән безгә гомер дигән олы бүләген. Бер карында яшәп көче алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итә, ике бертек газиз туган без. Бер карында яшәп көче алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итә, ике бертек газиз туган без. Кайгы шатлыкларны уртак итә, ике бертек газиз туган без. Күләш нурлар сибеп, син дә апам бергә көләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Бер карында яшәп көче алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итәр, шушы дөньяларда
Opa singil bulup yaşawe Ғазизім деп сеңа қолымы созам Қадірлім деп сеңді дәшәлі Ғазизім деп сеңа қолымы созам Қадірлім деп сеңді дәшәлі Бір қорында яшап күші алып Яқты дүнияларға туғанбыз Қайғы шатлықларны ұртақ етер Ике біртік ғазиз туған біз Бір қорында яшап күші алып